Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля хайри халқи Мухаммадин ва аля алихи ва асхаби әҗмәгыйн. Газиз дин кардәшләрем, хөрмәтле балалар, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Әлбәттә, инде менә тормыш булгач, кешелек дөньясы, кешеләр дин дигән төшенчә белән һәрвакыт хәбәрдар. Нәрсә ул дин, ни өчен кирәк ул? Алла Тәгалә безгә ни өчен бирде? Менә Алла Тәгалә дөнья яратылганда бөтен җаннарны яратты. Үзен шул җаннарга күрсәтте. Әләстү би раббикум дип сорау бирде Раббыгыз кем дип. Шул вакыт бөтен җаннар син безнең Раббыбыз һәм тәрбиячебез дип иман китерделәр. Менә шул сәбәптән бөтен кеше дөньяга иманлы булып килә. Менә безнең җир йөзендә яшәвебезнең төп максаты без иманлы булып килдек, иманлы булып яшәргә тиеш. Ни өчен? Чөнки менә шушы дөнья яратылганда ук Аллаһ Тәгалә безгә җан вакыты гомум кешелек сыйфатларын бирде. Яктылык кимесә караңгылык барлыкка килә. Җылылык кимесә суык барлыкка килә. Ә инде дин кимесә әхлаксызлык барлыкка килә. Ә инде үзе нәрсә ул дин дигәндә, дин ул юл. Менә без төрле җиргә барабыз бит. Менә юл белән барып була. Кайвакыт юлсыз барсаң турырак та, әмма юлсыз туры дип китсәң, урман аркылы барганда адашырга мөмкин, сазлыкка кереп батарга мөмкин. Ә әйләнеш булса да юлдан бару рәхәтрәк. Менә шуңа күрә инде адәм баласы бу дөньяда адашмыйча, саташмыйча, төрле фаҗигаләргә очрашмыйча барыйм дисә, әлбәттә, ул юлдан барырга тиеш. Һәм инде әгәр игътибар белән карасагыз, юл белән барганда, юлның кырыенда төрле билгеләр бар. Тизлекне фәлән километрдан арттырма, менә монда туктап тор, менә монда юл бир, менә монда борылма. Менә Диннең дә, әлбәттә, кагыйдәләре бар. Бәхет ул әхлак кагыйдәләренә буйсынып яшәүдән килә. Әгәр бөтен кеше менә шушы дөнья яратылган Аллаһ безгә биргән гомум кешелек кагыйдәләренә буйсынып яшәсә, дөнья ничек матур булыр иде, дөньяда гармония булыр иде. Ә менә бүген әйтик, менә берәүне юл министры итеп куйдылар. Менә Казан шәһәрен күз алдына китерегез. Юл министры кешегә яйлы булсын диеп, бөтен билгеләрне, бөтен знакларны, бөтен светофорларны алып куярга куша. Менә ирек бит бер караганда. Нинди тизлек белән барсаң да ярый, кайсы якка борылсаң да ярый. Әгәр менә иртә белән торасың, Казан урамында бернинди тыйган билге юк. Рәхәт буламы? Юк бит. Бөтен җирдә бөке барлыкка килә, аварияләр һәм Казанда хәрәкәт бөтенләй туктала. Чөнки кагыйдә юк. Ә менә шушы дин, динсез яшәүдә ул менә шушы бернинди тыю билгеләр булмаган шәһәр эчендә транспортым белән калган шикелле. Шуңа күрә, әлбәттә, менә Аллаһ Тәгалә безгә кагыйдәләрне биргән, кайсыдыр әйбердән тыелырга кушкан, кайсыдыр әйберне мәҗбүри үтәргә кушкан. Чөнки шунсыз тормышны матур иттереп алып барып булмый. Без иманлы икәнбез, без Алла Тәгаләнең барлыгына, берлегенә, Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва аның пәйгамбәр икәненә ышанганбыз икән, димәк, без Алла Тәгалә кушканча, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва өйрәткәнчә яшәргә тиеш. Һәм инде Алла Тәгаләгә ышанабыз икән, без инде Алла Тәгаләнең фәрештәләренә дә ышанырга тиеш. Аның китапларына да ышанырга тиеш. Без ахыр заманга да ышанырга тиеш, пәйгамбәрләргә дә ышанырга тиеш. Тәкъдирнең яхшысы да яманы да Алла Тәгаләдән булуга да ышанырга тиеш. Инде менә фәрештәләргә ышанабыз икән, димәк, безне язып торучы фәрештә бар. Димәк, без кеше күрмәгәндә эшләгән гамәлләр өчен дә җавап бирәбез. Димәк, без кеше күргәндә дә үзебезне матур тотарга тиеш. Кеше күрмәгәндә дә үзебезне матур тотарга тиеш. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.